Әгъузу билләһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вәссәлату вәссәламу галя расулина Мухаммадин ва галя алихи ва асхабихи әҗмәгин. Бөтен галәмнәребезне юктан бар кылып һәм шушы җир йөзенә безгә яшәргә рөхсәт биргән, мөмкинчелек биргән, безгә җан тән биргән, суларга һава биргән, яшәргә ризык биргән Раббыбыз Субханаһу Хак Тәгаләгә рәхмәтләребез, шөкраналарыбыз барып ирешсә иде. Шушы дөньяга, шушы галәмнәребезгә шәфәгать өчен, бу дөньяда һәм ахирәттә яклаучы һәм без бөтен дөньяны ислам дөньясы итәр өчен һәм бөтен кешелек арасында игелек, изгелек максатларын үтәр өчен җибәрелгән соңгы пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә һәм аның гаилә әһелләренә Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтләре, сәламнәре һәм шулай ук безнең сәламнәребез, салаватларыбыз, рәхмәтләребез барып ирешсә иде. Э, э, хөрмәтле дин кардәшләребез, хөрмәтле авылдашлар, әссәламү алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Шушылай итеп бүгенге көндә э, без э, Фәрит хәзрәтне э, көн саен да, ай саен да болай итеп күрә алмыйбыз. Аның вәгазен тыңларга җыелдык. Безнең аны әйтәм инде, үзе мөгаллим, үзе имам, үзе безнең хәзрәт Фәрит Хәзрәткә сүз бирәбез. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Вассалату вассаламу аля набийина Мухаммад ва сахбиһи әҗмәгыйн. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Нәрсә турында сөйләшәбез? Мәчет инде бу Аллаһ Тәгаләнең йорты. Без монда мәчеткә килдек. Бу Аллаһның йорты. Инде без Аллаһ Тәгалә турында сөйләшәкбез, иншалла. Инде нәрсә турында әйтәсе килә, Аллаһ Тәгалә турында без инде үзебезнең барака китерүчесе турында белергә тиеш. Менә бер шәкерт әйткән шундый сүзләр, аны мәдрәсәдә укытучылар укытканнар. Менә без медийный личностьларны беләбез ди. То есть анда знаменитостьларны беләбез ди. Анда телефоннан карап инде, телевизордан карап беләбез. Хоть кем булса да. Но үзебезнең баракка китерүчесе турында белмибез ди. Аллаһ турында белмибез. Кызганычка каршы. Ә без ул турында каян белә алабыз? Монда мәчеткә килеп белә алабыз, гыйлем алып, мәдрәсәгә барып ала алабыз, иншаллаһ. Ә бу Аллаһ турында гыйлем алу ул бик мөһим. Бик мөһим. Уйлап карыйк, менә тирә-юньне карыйк, үзеннән үзе менә шундый кагыйдә бар, барлыкка килә алмый бер әйбер дә. Менә телефонны кемдер ясаган бит инде, шулай бит. Бу стәлне кемдер ясаган бит инде. Әгәр дә мин сезгә әйтсәм, стәл үзеннән үзе барлыкка килгән дип, без бит ышанмыйбыз аңар. Ул үзеннән үзе барлыкка килә алмый, аны кеше ясады бит инде. Бу мәчетне кемдер төзде, үзеннән үзе барлыкка килмәде бит инде. Аннары менә бу компьютер бит инде, менә бу телефон. Бу бик катлаулы бит, шулай бит, телефон. Без аны аңлап бетермибез, эчендә нәрсә бар аның. Аны только специалистлар гына беләләр инде. Безнең дә бар бит компьютер монда башта. Бу компьютерны бит инде кем кеше ясады? Ә безнең компьютер каян барырга килде? Үзеннән үзе барырга килдеме? Или кемдер ясадымы аны? Кайсысы катлаулырак, теге шушы компьютермы или кешедәге булган компьютермы? Кешедәге булган катлаулырак, ул теге более сложнырак механизм. Без ышанмыйбыз, что үзеннән үзе менә шушы баракка килә ала. Ә ничек без ышана алабыз, что безнең э, компьютер үзеннән үзе баракка килә алганын? Юк бит инде. Аллаһ Тәгалә безгә Коръәндә күп аятларда әйтә, тирә-юнь карагыз ди, уйлагыз, фикерләгез ди. Ягъни без анадык, то, что үзеннән үзе барака килә алмый бер әйбер дә аның ясаучы бар. Безне кем ясады? Аллаһ Субхану Тәгалә Коръәни Кәримдә барака китерде, ясады. Ничек барака китерде Аллаһ Тәгалә Коръәндә, Аллаһ Тәгалә безгә, Аллаһ Тәгалә аната, шушы Коръәни Кәримдә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтә, Иң беренче кешене мин барака китердем нәрсәдән ди? Балчыктан ди. Коръәни Кәримдә әйтә, балчыктан кешене бар, бар кылдым ди. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Аллаһ Тәгалә фәрештәләрне бар кылды ди нәрсәдән? Нурдан. Җиннәрне бар кылды ди, уттан ди. Кешеләрне баракка китерде ди, балчыктан ди. Ничек балчыктан? Без бит инде балчыктан түгел дип әйтәбез. Ә беренче кешене Аллаһ Тәгалә әйтә балчыктан, аны кеше рәвешенә кертте, җан кертте һәм кеше баракка килде инде. Иң беренче кеше Адәм галәйһиссәлам ана карында булмады. Ул сабый булмады, ул сразу э, зур кеше кебек, зур кеше булды инде. Аллаһ Тәгалә бар бул диде, Аллаһ Тәгалә аны баракка китерде. Хәзер дә галимнар теге безнең тәндәге булган матдәләрне тикшереп, теге балчыктагы матдәләрне тикшереп, әйтәләр, то, что охшаган дип. Но Аллаһ Тәгалә баракка китергән моментально любой әйберне инде. Менә, мәсәлән, э, безнең хәзер кар бар. Хәзер боз бар. Аллаһ Тәгалә суга шундый э, возможность бирде, судан пар да баракка килә ала, һәм боз да баракка килә ала. Аллаһ Тәгалә дә кешене иң беренчене балчыктан бар кылды, и русча әйтмешли превращать итте кеше кешегә инде. И шушы кешедән э, баракка китерде Хаваны, хатын-кызны аның кабыргасыннан. И Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, шушы ике кешедән ди, дөньяга кешеләрне чәчтем ди. Яннары Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә, мин кешене ди, адәм баланы ана карнында яхшы урынга урнаштырам ди. Бер тамчы итеп. Аннары шушы тамчыдан оешкан кан ясыйм ди. Аннары шушы оешкан каннан ди, нәрсә? Ит кисәге ди. Аннары скелет ясыйм ди. Аннары шушы скелетка ит киертәм ди. Аннары кеше рәвешенә кертәм ди. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху дә хәдисендә килә, адәм баласы ди, ана карнында беренче 40 көн ди, бер тамчы булып ята ди. Икенче 40 көн ди, ишкан кан кебек ди. Өченче 40 көн ди, ит кисәге ди. Аннары Аллаһ Тәгалә фәрештәне җибәрә, шушы фәрештә җан өрә. И кеше терелә. Хәзер без үзебезгә карыйк. Бөтенебез без дә ана карнында шундый процесс үттек. Бер тамчыдан. Аллаһ Тәгалә безне ана карнында баракка китерде. Бер тамчыдан. И Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, мин сезгә Күрә торган күзләр бирдем, ди. Ишетә торган колак бирдем, ди. Хам йөрәкләр бирдем, ди. Ягъни акыллы йөрәк бирдем дип әйтә Аллаһ Тәгалә әйтә. И бик әз шөкер итәсез ди миңа Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә. Без Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәргә тиеш. Бөтен нимәтләр өчен. Карыйк үзебезнең ничек безне Аллаһ Тәгалә ана карында баракка китерде. Теге мин сезгә сөйләдем аны, юкмы истә түгел инде, но тагын бер сөйлим, может, сез аны кабатларсыздыр. бер э, араб сөйләде аны. Э, арабларда, аларда бит инде күп э, теге балалар була, мусульманнарда күп балалар бит инде. Шушы бер араб семьясында җиде бала булган. Иң зурысына 12 яшь, Малай инде, иң кечкенәсенә 4 яшь кыз. И моның хатыны тагын балага узган инде. И хәзер шушы балалар уйлый башлады, ничек бала моны чыгар микән дип. 4 яшьлек бала әйткән, чыгуын-то понятно ничек чыга, а вот как он туда попал, мне непонятно дип әйтә ди. Ну, чыгуын-то видно, понятно ничек чыга инде ул, инде, име, а вот ничек анда бала кергән. Менә бу зур муҗиза түгелме? Зур муҗиза. Аллаһ Тәгалә безгә Коръәндә бит шулай дип әйтә. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, мәйттән тере итәм ди. Һәм тередән мәйт итәм ди. Бу Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. Без ана карнында мәйт булдык. Ничә ай? 4 ай. Аннары Аллаһ Тәгалә безгә җан бирде, безне терелтте. 5 ай анда яшәдек ана карнында. Тере булып. Бу безгә могҗиза түгелме? Бу зур могҗиза. Зур могҗиза. И безнең э, агзаларыбыз бар. Һәр агза үз урынында. Аяклар үз урынында, куллар үз урынында, колаклар үз урынында. Әгәр дә безнең күзләребезне Аллаһ Тәгалә аста кылган булса, без ничек күрер идек? Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безнең колакларыбызны аста, аякларда ясаган булса, без ничек ишетер идек ерак, мәсәлән? Безгә бу дөньяда яшәргә авыр булыр иде. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безнең күзләребезне култык астында кылган булса, без ничек күрер идек? Һәр вакытта да шулай ачып бирелик аны. И шунча Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, миңа әш шөкер итәсез ди. Бик әш шөкер итәсез ди. Менә шөкер темасында әзрәк әйтәсе килә иде. Коръән Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә, Вашкуру ни'маталлахи ин кунтум ияху та'будун. Нахл сүрәсе 114 аят. Аллаһ биргән нимәтләр өчен шөкер итегез ди, әгәр сез аңар гыйбадәт кылсагыз ди. Без шөкер итәбезме Аллаһ Тәгаләгә? Менә кайбер кеше, мәсәлән, э, садака ящигына 50 сум сала. Әлбәттә, 50 сум кемгәдер әз түгел инде, ул әлбәттә аның өчен савабы була. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә бит, э, савап булачак ди, уннан алып 700 хәтле ди. Аннан да күбрәк ди. Но кемдер уйлый, 50 сум салам да, хәзер Аллаһ Тәгалә миңа должен инде бөтенесе. Уйлый, нишләп миңа бәхет килми, нишләп миңа акча килми икән дип уйлый инде, кемдер ничектер сала анда, белмим, нинди ният белән сала. Менә менә бер 30 ел элек сөйләгәннәре Э, Казанда бер мәчеттә, бер мәдрәсәдә шундый бик зур гыйлемле хәзрәт булган икән анда. Ну, мөгаллим булган, укытучы булган. Анда мәчеткә керәләр бит инде, теге садака сала, анда дога сорарга дип инде. И хәзрәтне чакырганнар дога сорарга. Монда бер бер апа килгән дә, ничәдер сум салган акча инде. Ялгышмасам, то ли 5 сум, то ли 50 сум салган 30 ел элек ул 5 сум тоже ул әзрәк акчасының кыйбаты бар, э, теге бәясе бар инде аның. Ну, при, ну, предположим, что ул 50 сум салган дим инде. Хәзрәтне чакырганнар, хәзрәт дога кыла инде. Апа, нәрсә сорыйм дигән инде. Җмахны сора дип әйткән. И бу хәзрәт әйткән, сез нәрсә, апа, 50 сум белән җмахны сатып алмакчы буласызмы әллә дигән инде. Да, 50 сум салу ул зур савап. Но кемдер 50 сумга өметләнеп, намаз укымыйча, ураза тотмыйча шулай итеп яши инде. Кемдер елга ике тапкыр гаеткә килә. Әлбәттә, ул ә савап түгел, зур савап. Кемдер корбан чала, ул тоже зур савап. Но бу намазларны алыштырмый. Әле без не имеем права әйтергә, минем гарантия җомаха керергә гарантия бар дип. Без 50 сум салдык, все, миңа Аллаһ Тәгалә все должен, оҗмахка кертергә должен дип не имеем права алай әйтергә. Или мин корбан чалдым, все, мин оҗмахлы булам дип. Или ике тапкыр гаеткә килдем дип инде. Бер хәзрәт әйтмешли, без дөньяга килү белән без уже Аллаһ каршында кредитта утырабыз. Менә шушы күзнең бәясе күпме микән? Безнең ишетә торган колакның күпме бәясе микән? Йөри торган аякларның күпме бәясе микән? Аяклар йөрми башлагач кына без шушы кадерен аңлый башлыйбыз, шулай бит. Кайчан аяклар йөри, без кадерен белмибез. Без кулларыбызның бәясен күпме микән, тоже белмибез. Аның кадерен белә башлыйбыз кайчан, кайчан куллар эшләми башлый. Кайчан колаклар ишетми башлый, колак кайчан күзләр күрми башлый, шуннан соң гына без аңлый башлыйбыз, что что күпме без нимәт югалтканбыз икән ди. Тоже бер хәзрәт, Казандагы хәзрәт вагазда сөйли, 52 яшьлек микән сон бер ират килде ди. Рак белән авырта инде. И хәзрәт әйтә, миңа әйтә ди, нишләп Аллаһ Тәгалә мине наказывать итә микән дип жаловаться итә ди Аллаһка ди. Ну, рак белән авырта бит инде. Мин әйтәм, сиңа ничә яшь? 52 яшь ди. Ә син 52 яшькә хәтле хоть бер тапкыр шушы нимәтләр өчен Аллаһка рәхмәт әйттеме соң ди? Юк, әйтмәдем ди. Менә күпме без дөньяда яшибез, яшибез, Аллаһ Тәгаләнең нимәтләрен танымыйбыз, белмибез. И рас Аллаһ Тәгалә безгә бер бәла каза бирә дә, ул вакытта Аллаһны таный башлыйбыз. И әйтәбез, нишләп мине Аллаһ наказать итте микән дип. Бер бер генә нимәт ала да Аллаһ Тәгалә, ә күпме нимәт безгә бирә, санап бетереп буламы аны? Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә бит, Әгәр дә сез нимәтләрне санасагыз, ди, санап бетерә алмыйсыз, ди. Шушы күздә күпме нимәт бар микән? Бер хадистә килә, Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, элекке заманда ди бер кеше яшәгән. Ул 500 ел Аллаһка гыйбадәт кылган. Без ничә ел гыйбадәт кылабыз микән? Пенсия чыккач намазга басармын дип әйтәбез. Пенсия чыккач намазга басабыз. 60 яшьтә, хәзер 65-тә, 5 яшьтә нам пенсия, пенсия чыгалар инде. Ну, представим, 65 яшьтә пенсия чыктык. Хәзер безгә 70 яшь дип әйтәбез. 5 ел намаз укыйбыз. И без уйлыйбыз, Аллаһ Тәгалә безгә уже җомахны бирергә тиеш дип инде. Шушы 5 ел гыйбадәт кылып. Ә элекке заманда шушы кеше яшәгән 500 ел. Ул как монах кебек гыйбадәт кылган Аллаһка инде. Гөнаһлар да кылмаган. 500 ел буе Аллаһка табынган. Элекке заманда кешеләр озак яшәгәннәр. Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху хәдисләрендә килә, Адәм галәйһиссәлам 1000 ел яшәгән дип. Нух пәйгамбәр 950 ел Аллаһка чакырган, өндәгән. Ә бу 500 ел Аллаһка табынган. Кыямәт көндә аны китерерләр, Аллаһ Тәгалә әйтер, минем рәхмәтем белән иҗмахка кер. Теге кеше әйтер, юк ди, минем гамәлләрем белән керт дип әйтер. То есть без бит инде теге колхозга барып эшләсәк, требуем зарплата 40 мең буламы анда, 20 мең буламы, түләмәсәләр бүтән эшкә бармыйбыз. Бу да Аллаһ Тәгаләдән зарплата Э, теге сораган инде. Мин 500 ел табындым бит сиңа, давай миңа оҗмахны бир дип әйтә инде. Аллаһ Тәгалә әйтә, алайса үлчәүгә куегыз аның 500 ел гыйбадәтен, икенче якка куегыз нәрсәне бер күзен. Бер күз бөтен 500 ел гыйбадәтне баса. Шушы хәдистән аңлыйбыз, без 500 ел гыйбадәт кылсак та бер күз өчен Без Аллаһ Тәгаләгә түләп бетерә алмыйбыз. Күпме безгә Аллаһ Тәгалә шушы бер күздә нимәтләр салды. Күпме Аллаһ Тәгалә безгә шушы колакларда нимәтләр салды, аякларда нимәтләр бирде безгә. Без аны шөкер итеп бетерә алмыйбыз. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә бит, э, әти-әни буенча әйтә, әниегез ди, сезнең ди, әти әниегез ди, картлыкка җиткәч, өлкән яшькә җиткәч инде, Аларга уфта дип әйтмәгез ди. Менә монда без инде теге күрәм, то что яшьләр бик әз монда инде. 60, 70, 80 яшьләр бардыр бәлки. Аллаһ та сезгә алхамдулилла күпме гомер биргән. Бу инде Аллаһ Тәгаләнең зур нимәте. Без аны өчен шөкер итәргә тиеш инде шушы биргән нимәт өчен инде. Менә без бу дөньяда Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, минем өммәтем ди, 60 белән 70 арасы яшәр ди, 70-ен тиягәндә әз кеше чыгар ди. Менә Аллаһ Тәгалә безгә гомер бирде икән, без аңа шөкер итәбез, алхамдулилла. Шөкер итәбез. Әле күзебез күрә, колакларыбыз ишетә, монда килә алабыз. Ә ничек без шөкер итәргә тиеш Аллаһ Тәгаләгә? Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә, пәйгамбәр саллаллаху әйтте, биш әйбер килгәнче ди, биш нәрсәнең кадерен бел. Үзеңнең гомереңнең кадерен бел, үлем килгәнче хәтле. Аннары үзеңнең яшьлегеңнең кадерен бел, картайганчы хәтле ди. Аннары үзеңнең сәламәтлегеңнең кадерен бел, Чир килгәнче хәтле ди. Андары бай байлыгыңның кадерен бел, факирлек килгәнче хәтле ди. Андары үзенең буш вакытының кадерен бел, шөгыл килгәнче хәтле ди. Ягъни шушы хадистә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху безгә нәрсә дип әйтте? Ничек без кадерен беләбез? Үзебезнең тормышыбызның кадерен бел дигән сүз Аллаһ Тәгаләне таны. Шушы нимәтләр сиңа бирде бит, Аллаһ Тәгалә. Шушы нимәтләр өчен Аллаһка шөкер ит. Синең күзең күрә, колагың ишетә нимәтләр өчен шөкер ит. Намазга бас, ураза тот, зәкәтен түлә, хаҗга бар. Син Аллаһка шуның белән шөкер итәсең, иншалла. Кадерен беләсең. Может, син э, үлем түшәгендә ятасыңдыр. Синең аякларың селкенмидер, но синең телең селкенә. Син Аллаһ Тәгаләне искә төшер, зикер ит. Менә тормышның э, шөкер итерсең, э, нимәтләрен белерсең шушы тормышның. Рәхмәтләр әйтерсең шушы тормышка Аллаһ Тәгаләгә. Аннары Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, үзеңнең яшьлегеңне кадерен бел, Картайганчы хәтле ди. Яшь вакытта в основном кеше аны хәрәкәтчән дә була. Аны зиһене дә яхшы. Памяте яхшы аның. Мәчеткә дә килеп гыйлем ала ала, мәдрәсәгә дә бара ала. Но картайгач, уже колагы да ишетмәскә мөмкин, күзе дә күрмәскә мөмкин, мәчеткә дә килмәскә мөмкин. Шуның өчен яшь вакытта күбрәк без изгелек кыла алабыз, күбрәк без савап җыя алабыз, картайганча картайганча караганда инде. Андары үзенең сәламәтлегенең кадерен бел, чир килгәнче хәтле. Менә без сау сәламәт. Безнең аякларыбыз монда кил, китертте, әлхәмдүлилләһ. Колакларыбыз ишетә, күзебез күрә, без монда мәчеткә килә алабыз, гыйлем ала алабыз. Ә сәламәтлек югалгач, без мәчеткә дә килә алмыйбыз, күзебез дә күрми, гыйлем дә ала алмыйбыз. Без инде моны э, шушы форсатны ычкындырабыз. Аннары Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Байлыгыңны кадерен бел, факирлек килгәнче хәтле ди. Бай вакытта без инде мәчетне сала алабыз. Ә как без банкрот булдык, мәчетне сала алмыйбыз. Бай вакытта без ифтар үткәрә алабыз. Бай вакытта без сәдака бирә алабыз, бай вакытта без зәкәтен түли алабыз. Факирлек килгәч, безнең кулыбызда ычкына, без моны бу изгелекне эшли алмыйбыз. Андары буш вакытны кадере бел, шөгыл килгәнче хәтле дип Пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Без э, гомеребездә инде я эшкә барабыз, я укуда булабыз, я өйдә нәрсә белән дә булса да шөгыльләнәбез. Ә кай вакытны без вакытыбыз буш була. Кайбер кешеләр телефонда үткәрә буш вакытын. Кайбер кешеләр телевизорда үткәрә буш вакытын. Мәсәлән, телевизорда да, телефонда да бар хәләл әйберләр, харам әйберләр. Харам әйберләрне карасан, аны өчен әле гөнаһ та языла. Но хәләл әйберләр дә бар, мәсәлән. Футбол да карыйбыз, хоккей да карыйбыз. Әлбәттә, бу футбол карау ул харам түгел, бу хәләл. Хоккей да карыйбыз, бу да хәләл. Ике сәгать буе 22 кеше бер туп артына чабып йөри. Ике сәгать буе моны карыйбыз, ничек шушы бер туп артыннан чабып йөриләр. Буш вакыт. Вакыт үтеп китте, ә нәрсә, нинди файда эшне эшләдек без? Ахирәт өчен берәр нинди савап булдымы? Или дөнья өчен берәр нинди нәрсә эшләдекме? Ике сәгать үтеп китте, без аны кире кайтара алмыйбыз. Мәсәлән, концерт бара. Бер вакыт үземнең җәмәгатем белән теге кич белән кой вакытны теге гулять итәргә чыгабыз инде. Әзерәк һава, хап саваны, э, то есть саф һаваны теге итәр өчен инде. И бер вакыт теге төнлә инде ул сәгать 10 булды микән инде, бер ират чыкты. Теге өйдән инде. Үзенең машинан караган микән инде. Әйтәм, сез нишләп йөрисез шушы төнлә ди. Хәзер бит бик яхшы концерт бара ди. Нишләп концерт карамыйсыз дип әйтә инде безгә инде. Мин әйтәм, ну, теге, нәрсә әйттем, мин оныттым инде мин аңар инде. Менә кемгәдер теге концерт карарга бик теге ярата инде. Ну, бер ике сәгать үтә, син шушы ике сәгать эчендә мөмкинчелек булды сиңа, мәсәлән, Коръән укырга. Ә Коръән укыган өчен анда бер хәрефкә 10 савап языла. Бер кешегә берәр ни файдалы эшне эшләргә, күпме савап эшләрең ул вакытында. Кыямәт көнендә ди кешеләр үкенерләр ди бөтенесе. Шушы вакыт өчен. Имансыз кеше үкенер, нишләп мин иман китермәдем икән дип. Иманлы кеше үкенер, нишләп мин күбрәк изгелек җыя алмадым микән дип. Без, әлбәттә, биш вакыт намаз укуда, мәсәлән, намаз укыйбыз, фарызны үтибез, сөннәтне укыйбыз, может, нафилләр укыйбыз. Но кай вакытны безнең буш вакыт була. Шушы буш вакытны куллан син, намаз укуда, нәфил намаз укы, духа намазын укы, или, мәсәлән, тәһәҗҗүд намазын укы төнлә торып. Мәсәлән, синең бессонница икән, йоклый алмыйсың. Йоклый алмагач, телефонга тотынабыз анда карарга инде. Но Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, төнлә ди Аллаһ Тәгалә ди беренче күккә төшә ди. Махсус төшә безнең догаларыбызны кабул итәр өчен. Мәсәлән, әйтәбез, ну, алабыз дөнья мәсьәлә буенча президент дип әйтәбез. Президентның приемный бар комиссия. И әйтә икән, менә монда только төннә килергә кирәк, шуны шуны эшне эшләргә кирәк, сиңа бер коттедж бирәбез дип әйтәләр икән. Без шушы вакытны кулланабызмы? Кулланабыз. Без аны бушка калдырмыйбыз. Тирәк, тизрәк барабыз, шунда кулланабыз. Аллаһ Тәгалә специально беренче күккә төшә. Миннән сорагыз, ди, мин сезгә бирермен, ди. А бу президент ул, бу патша, бу ике дөньяның хуҗасы. Аллаһ Тәгаләнең кулында бәхет, Аллаһ Тәгаләнең кулында сәламәтлек, Аллаһ Тәгаләнең кулында бөтен нигъмәт, Аллаһ Тәгаләнең кулында кабер, кабердәге тормыш, Аллаһ Тәгаләнең кулында кыямәт көне, Аллаһ Тәгаләнең кулында җмах һәм тамук. Сорыйк шушы төннә торып Аллаһ Тәгаләдән. Буш вакытны үткәрмик. Аллаһ Тәгалә безгә бирер иншаллаһ Тәгалә. Менә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вашкуру ни'маталлахи ин кунтум ияху та'будун." Аллаһ Тәгаләгә ни'мәтләр өчен шөкер итегез, әгәр дә сез аңар табынсагыз, ди. Менә сөйли башлаган идем теге әти-әни буенча. Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә, әти-әни ди, өлкән яшькә җиткәч, ди, аларга, аларга уфта дип әйтмәгез, ди. Менә бер хәзрәт вагазда сөйли, яшьләргә шушы вагазны сөйләдем, ди. Яшьләр әйтәләр, ди, без бит әти-әнигә уф әйтмибез, ди. Хәзрәт әйтә, конечно, сез аңар уф әйтмисез, потому что әле сезнең әти-әнигез яшь. 50 яшь буламы, 60 яшь буламы? Әле ул әтиегез сезне Казанга җибәргәндә бәрәңге бәрәңгеләр тияп җибәрә. Итләр тияп җибәрә сезгә. Ул вакытта әти-әнигә ничек сез уф әйтә аласыз, ди? Уф әйтә алмыйсыз, ди. Ә Аллаһ Тәгалә әйтә, өлкән яшькә җиткәч уф та дип әйтмәгез, ди. 80-не узгач, 90-ны узгач, кайчан колагы ишетми, күзләре күрми, аяклары йөрми, ул вакытта уф та дип әйтмәгез, ди. Ни өчен Аллаһ Тәгалә әйтә? Чөнки әнигез сезне ди, ана карынында ди, авырлык белән йөртте ди. Аннары 2 ел имезде ди. Шуның өчен шөкер итегез ди миңа ди һәм әти-әнигә ди, рәхмәтле булыгыз ди. Карагыз, Аллаһ Тәгалә безгә аңлата, ана карнында баланы йөртү, ир кеше моны аңламый инде, конечно, сез аны күбрәк аңлыйсыз. Без аны только Коръәннән генә укый беләбез. Аллаһ та безгә аны аңлата инде. Аллаһ Тәгалә әйтә, ана карнында баланы йөртү авырлык белән йөртә ди. Менә балаларга бер вакыт дәрес биргәндә әйттем, Ну, хотя бы 3 кило таш алыгыз, и монда теге бәйләп бәйләгез теге бүксәгә. И 9 ай йөртегез. Хотя бы менә шушы ташны бәйләм инде. Булдыра аласызмы? Юк дип әйттеләр. Ә бу әле таш түгел, бу бит инде бала эштә бөтен витаминнарны үзенә суыра бала. Ягъни ана кеше донор балага була бит инде. Ана кеше сәламәтлеген дә корбан итә шушы бала өчен. Ана кеше үзенең вакытын да э, корбан итә шушы бала өчен. Ана кеше үзенең нәрсә генә булмасын, бөтенесен корбан итә инде. Больницада да ята шушы бала белән инде. Аннары шушы бала үскәч, 18 яшь туламы, 20 яшь туламы, анда 20 нче яшь буламы? Әти-әнигә каршы сүз эндәшсә, бу гаделлек буламы или гаделсезлек буламы? Гаделсезлек була. Бу зур гаделсезлек була. Так как әти-әни күпме керем кертте шушы бала өчен. А бала тәрбиясез әти-әнине тыңламый, әти-әнигә начар сүзләр әйтә. Ә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кем Аллаһ э, кем әти-әнине рәнҗетә ди, Аллаһ Тәгалә шушы кешегә ди дөньяда ук җәзасын ашыктыра ди. Бер э, хәзрәт сөйләгән миңа, аның абыйсы бар иде. Бергә әнисе белән яшәгән инде. Калган как төпче булып микән. Ул әйтте, ул әйтте, Э, безнең әниебезгә ди, нинди генә кабахәт сүз әйтмәде ул ди. Ну, эчә бит, эчкән кешенең аның холкы начар була бит инде. Әни кеше үлеп китте ди, бу да асылынды ди. Менә Пәйгамбәр саллаллаху хадисе килә, Аллаһ Тәгалә уже дөньяда ук ашыктыра җәзаны кем әти-әнине рәнҗетә. Мин ни өчен әти-әнине китердем? Чөнки монда шөкер итегез Аллаһ Тәгаләгә. Әти-әни күпме безгә керем кертте, ә Аллаһ Тәгалә безгә күпме керем кертте безнең өчен. Карыйк менә бу йолдызларга, карыйк кояшка, карыйк айга. Аллаһ Тәгалә барака китерде кояшны безнең өчен. Безнең өчен бар кылды бит инде. Аллаһ Тәгалә бар кылды айны безнең өчен. Аллаһ Тәгалә җир шарын барака китерде безнең өчен. Аллаһ Тәгалә күкне матурлады безнең өчен. Ә күкнең күпме зурлыгы, беләсезме анда? Анда санап бетереп булмый, йолдызлар күпме анда. Менә элек э, теге дискларда күрсәткәннәре Харун Яхья дигән передачалар бар анда. Харун Яхья бер турецкий э, галим ул или проповедник мул әйтә алмыйм инде. Аны телевизорда күп видеолар чыккан иде. Шушы дөнья турында инде, шушы йолдызлар, йолдызлар буенча инде. И шуннан мин истә калган идем, аннан дөньяви галимнар, видимо, әйткәннәр, бу дини галимнар түгел бугай, бу дөньяви галимнар инде. Менә бу без күкне күрәбез бит әле. Шушы күктә бар галактиклар. И 300, 300 миллиард галактик бар дип әйтәләр галимнар ди. И һәрбер галактикта 300 миллиард йолдыз. Но аны күпме бар анда, аны Аллаһ кына белә инде, аны, аны санамаганнар инде, аны просто монда, может, примерно китергәннәрдер инде аны. Ничектер, якынча гына. И менә бу монда без күрәбез, әле монда якын тирәдә, әле ул беренче нәрсә әле галактик. И шушында 300 миллиард йолдыз. Ә мондый галактиклар 300 миллиард. И шулай галимнар әйтәләр ди, дөньяда Ә теге ком бөртекләренә караганда, ди, бөтен дөньядагы күктә йолдызлар күбрәк. Менә монда машина алып килә бит әле 10 тонна теге ком. Санап бетереп буламы аны? Ком бөртекләрен санап бетереп булмый. Ә монда бөтен дөньядагы булган нинди генә ком бөртекләре булмасын, күктә йолдызлар күбрәк дип әйтәләр. Ә хәзер бары карый Коръәнгә, хәдисләргә Пәйгамбәр саллаллаху инде. Бу уже дөньяви галимнар түгел, бу Аллаһтан килгән хәбәр. Тәбәрәк сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, җиде кат күкне бар кылдым ди. И галимнар әйтәләр, менә бу күк, который без күрәбез, йолдызлар әле беренче генә күк. Ә мондый күкләр җиде. Ә менә бу 300 миллиард галактик әле ул беренче күккә генә керә әле ул. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, беренче күк ди, икенче күк белән чагыштырасың килсә ди, менә бармакка киябез бит әле теге э, балдак йөзек индеме? Шушы балдак чүлгә атка кебек кенә ди. Аңлашыламы? Масштаб нинди зур. Менә шушы беренче күк шундый зур күк. Ә икенче күк тагын да зуррак. Беренче күк ул как бармакка кия торган кек теге балдак кына. Ә икенче күк пустыня кебек менә чүл. Менә самолетта очканда 10 километр биеклектә э, теге пустыня өстеннән алабыз шушы балдакны, атабыз чүлгә. Чүл нинди зур, ә бу нинди кечкенә генә. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, икенче күк ди менә шундый зур, өченче күк белән чагыштырганда ди, нәкъ шундый масштаб бирелә. Менә шушындый балдак чүлгә аткан кебек кенә ди. Җиде кат күк полностью Аллаһ Тәгаләнең бер кулына сыя ди. Уйлап карыйк әле, нинди менә огромный галәм. Аллаһ Тәгалә безнең өчен баракка китерде бу. Адәм баласы өчен. Без Аллаһ каршында кечкенә генә бер, бер, бер песчинка микән әле ул? Бер хәзрәт әйтмеш әле ул, этот, э, нәрсә әле була әле ул? Оныттым шушы сүзне, ярар. Менә Аллаһ каршында без кечкенә шундый. И кеше Теге русча әйтмешли горделивый, теге тәкәббер, мин бөтен нәрсә булдыра алам дип. Кая булдыра алсын инде? Аллаһ Тәгалә бер генә вирус җибәр, нинди генә физик яктан көчле булмасын, ул кроватьтан тора алмый. Даже вирусны җибәр, границада да куя алмыйлар бер нәрсә. Менә коронавирус үтте бит әле граница аркылы. Менә Аллаһ Тәгаләдән бөтен әйбер тора. Аллаһ Тәгалә шушы галәмне, йолдызларны, кояшны, айны безнең өчен бар кылды. Шуның өчен без Аллаһ Тәгалә шөкер итәргә тиеш. Сезгә тоже сөйләдем, юкмы, тоже мин аны еш сөйләргә яратам инде. Шушы ипи буенча мисал китерәм. Ипинең бәясе 30 ничә сум бит хәзер, әйме? 37 сум. Ну, 37 сум ул күп түгел безнең өчен. 37 сум көненә кеше таба ала бит инде аны. Считай, ач булмый кеше инде, ипине ашаса. Ипинең бәясе на самом деле 37 сум микән или күбрәк микән? Хәзер сон, сони башласак. 37 сум аны куйды кем? Аны куйды бәясен кибет. Кибет куйды инде, име. Пешерүче үзенең бәясен куйган инде анда. Моңар хәтле инде. Колхоз үзенең бәясен куйган инде анда. Но ул кайда үсә? Ул басуда үсә. Аллаһ Тәгалә, мәсәлән, безгә әйтсә, примерно, әйтсә, әйтсәң инде, җир өчен миңа түләгез дип әйтсә, җир Аллаһныкы бит инде. Ипинең бәясе ничә миллион булыр микән? Или Аллаһ Тәгалә әйтсә, яңгыр өчен миңа түләгез дип әйтсә, ипинең бәясе ничә миллион булыр микән? Аннары кояш өчен түләгез дип әйтсә, кояшның нуры бар анда, кояшның җылысы бар. Ипинең бәясе ничә миллион булыр микән? Без отопление өчен акча түлибез. Без э, теге шушы электричество өчен акча түлибез. Түләмәсәң анда өзәләр ничә айдан соң инде. Ә Аллаһ Тәгалә бит өзми. Аллаһ Тәгаләнең кояшы да постоянно безгә килә, аның яктылыгы, аның җылысы җәй көне безгә бирә. Бушка бит. Аллаһ Тәгалә бездән бер тиен дә сорамый бит. Но просто Аллаһ Тәгалә әйтә, миңа шөкер генә итегез, ди. Бер китапта укыган идем, галимнәр әйтәләр, шөкер буенча ди, кеше биш төркемгә бүленә. Беренче төркем нимәтне танымый. Галимнәр әйтәләр, бу шөкер итмәүче дип. Икенче төркем әйтәләр, нимәтне таный, то есть менә күзебез бар нимәт, колакларыбыз бар нимәт, кояш нимәте, бөтенесе. Но нимәтне бирүчене танымый. Аллаһны танымый. Бу да Аллаһка шөкер итмәүче була. Өченче төркем нимәтне дә таный, нимәтне бирүчене дә таный, но шөкер итми Аллаһка. Бу да шөкер итмәүче була. Ә дүртенче төркем нимәтне дә таный, нимәтне дә бирүчене дә таный, шөкер итә. Но Аллаһка буйсынмый. Галимнәр әйтәләр, бу да шөкер итмәүче санала ди. Бишенче төркем нимәтне таный, нимәтне бирүчене таный, шөкер итә, Аллаһка буйсына. Менә бу галимнәр әйтә, бу Аллаһка шөкер итүче була ди. Ягъни дүрт төркем Аллаһка шөкер итми. Хәтта син әйтәсең Аллаһка шөкер дип. Аллаһка шөкер дип әйтүчеләр күп ул. Әлбәттә, без Аллаһка шөкер дип әйтергә тиеш аны инде. Ашауны ашагач, әлхәмдүлилләһи атгамани хәдә дип аны әйтәбез. Аллаһка мактау әйтәбез, безне ашаткан өчен, безне ишеткән өчен, безне мусульманнар кылган өчен дип Аллаһка шөкер итәбез. Но ул гына җитми. Ул гына җитми шөкер итү. Ничек менә безнең әти-әнибезгә изгелек кулы җитми? Аллаһка да шөкер әйтү генә җитми. Менә әти-әни буенча әйтәсе килә, тагын бер мисал китерәсе килә. Э, бер э, сахаба, сахаба булган микән инде ул, элекке заманда яшәгән, э, үзенең анасын алып килгән хаҗ кыла инде. Мәккәдә Кәбатулла тирәли. Ул, может, берничә дистә километр килгәндер әле эсседә, үзенең анасын күтәреп, әнисе йөри алмый. Карт инде, ал аяклары йөрми. И Кәбатулла тирәли җиде круг әйләнә инде бу. И ул заманда яшәгән бер галимга килә, ялгышмасам, Ибн Габбас була микән ул сахабага. Или Ибн э, Гумар буламы истә түгел. Килә дә сорый, мин шуның белән әнигә түлимме ди. Ибн Гумар. Әнигә түлимме дип әйтә инде. То есть хакын. Ул нәрсә дип әйтте? Э, сине алып кайтканда ди дөньяга ди. Бер ыңгырашу өчен дә түләмисең ди. Менә без әти-әнигә күпме изгелек кылсак та, хакларын биреп бетерә алмыйбыз барыбер. Хотя бы әз, хотя бы этот э, тиешлесен үтәп бетерергә кирәк. Әти-әнигә без нәрсә бирергә тиеш инде? Хотя бы тиешлесен инде. Үтә алмасак, аннан гафу сорарга кирәк инде әти-әнидән. Гафу ит инде дип, мин бөтен хакларны үти алмадым дим инде. Чөнки теге дөньяда авыр булачак ул кешегә. Кабергә керү белән инде кыямәт көнендә дә авыр булачак. Әгәр дә әти-әни риза булмаса, үзенең баласы белән инде. Шуның өчен менә монда куйган Аллаһ Тәгалә куйган хаклары бар бит инде. Ни өчен шөкер итеп кенә Аллаһ Тәгаләнең хакын үтәп бетерә булмый? Намаз Аллаһ Тәгалә куша бит инде көненә 5 тапкыр укырга. Ә кеше әйтә, намаз укырга вакытым юк ди. Ни өчен ул аны әйтә? Чөнки иманы либо загыйф, либо, либо иманы бөтенләй юк инде Аллаһка ышануы. Аллаһ Тәгалә Коръәндә безгә бит инде әйтә, кыямәт көне булачак. Үлгәннән соң сезне терелтәм, анда җавап бирәчәксез дип. Анда намаз өчен беренче җавап бирәчәксез дип килә Пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Кыямәт көнендә иң беренче җавап Аллаһ каршында намаз. Аллаһның хакы. Иң беренче Аллаһның хакы сорый Аллаһ Тәгалә. Аннары кешеләр хакын сорый инде. Кемдер әйтергә мөмкин, ничек инде менә Иван Иванович бит инде бик яхшы кеше булды. Күршене дә рәнҗетмәде, әти-әнигә яхшылык кылды. Но Аллаһка табынмады, Аллаһ Тәгаләне танымады. Да ул э, әти-әнигә может яхшы булгандыр, күршегә яхшы булгандыр. Но ул Аллаһның хакын бозган була. Аллаһның хакын үтәмәгән була. Яисә ул Аллаһка тиңдәш кылган була. Яисә ул намаз укымаган була инде. Яисә Аллаһка иман китермәгән була. Иман китермәсә, я Аллаһ Тәгалә тиңдәше кылса, ул вакытта Аллаһ Тәгаләнең хакын бозган була. Намаз укымау Аллаһның хакын бозган була. Кемдер, мәсәлән, намазны укый, но вакытында укымый. Әйтә, мәсәлән, намазны аннары теге эштән кайткач укып бетерәм дип. Или бер хәзрәт китабында яза, мәсәлән, сезгә доктор прописать итте 5 таблетка көненә инде. Менә вакыты вакыты белән инде. И сез эштән кайткач бөтен 5 таблетканы эчеп бетерәсез. Ул вакытта ул файда китерәме или зыян китерәме? Аллаһ Тәгалә үз вакытында куйды 5 вакыт намазын уку, намаз ул ул безгә йөк буламы? Или ул безгә нимәт буламы? Нимәт була, ие. Но и йөк тә була. Коръәндә Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, намаз уку зур йөк дие. Иллә дә мәгәр, кроме дип килә, кем намазны хушук белән укый ди. Нәрсә ул хушук? Ишкән бармы андый сүзне? Хушук дигән сүз сосредоточенно намазны укый инде русча әйтмешли. Теге чит уйларны кертмичә, Аллаһ турында уйлап, нәрсә, теге догаларның мәгънәсенә төшенеп, шул турында турында уйлап уку инде. Әгәр дә кеше намазга баса, Аллаһ турында уйламыйча, дөнья турында уйлый икән, мондый кешегә намаз уку йөк була. Ә кем намазда сосредоточенно укый, намазда Аллаһ турында уйлап укый, и мәгънәсенә төшенеп укый, Моңар намаз зур нигъмәт. Аңар э, э, ул күңелгә тынычлык бирә, рәхәтлек бирә. Намаз уку. Аллаһ та Коранда әйтә, "Фаскуруни ва аскуркум", мине искә төшерегез, мин сезне искә төшерермен ди. Намазга баскач, без Аллаһны искә төшерәбез. Аллаһ безне искә төшерә. Менә яхшырак аңласын өчен мисал китерәм. Мәсәлән, да, хотя бы мәсәлән колхозны алабыз инде. Сез монда колхозда эшләгәнсездер. Представим, э, теге колхоз председательнең бар кара ак списогы, кара списогы инде. Кара списокка кем керә инде монда? Кем вакытында эшкә керми, э, йөрми инде монда? Кем эше бери? Анда мәсәлән, ак списокка кем керә инде монда? Кем вакытында эшкә керә, яхшы эшне эшли, моны инде теге председатель ярата. И шушы председатель халык арасында моны искә төшерә икән. Мактый, рәхәт буламы бу кеше? Рәхәт була. Ә начар искә төшерсә, рәхәт булмый. Ә представим, мәсәлән, губернатор или президент сезне искә төшерде икән. Ә монда Аллаһ Тәгалә президентларның президенты дип әйтәбез инде, патшаларның патшасы безне искә төшерә. Фәрештәләр каршында искә төшерә. Без бу акылга сыймый торган әйбер бу. Үзе Аллаһ безне искә төшерә. Аллаһ кына түгел, үзе Аллаһ безне искә төшерә. Теге Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фаскуруни аскуркум", мин сез мин искә төшерегез, мин сезне искә төшерәм ди. Теге мәдрәсәдә укыганда еще истә калган бер шәкерт. Менә без тасбих тартабыз бит әле. Субханалла, субханалла, субханалла дип инде. Теге субханалла, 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 субханалла дип әйтәбез, теге, ну, что это такое дип әйтә инде. Юк ди, субханаллахи бит ул ди. Субханаллахи бит. Аллаһ Тәгалә бөтен кимчелекләрен бар. Субханаллахи. Йөрәк арткылы үткәрә кирәк. Субханаллахи. Ә то без теге щетка белән перечислять итәбез, как для галочки гына инде, тизрәк үтәр өчен инде. Юк бит. Алай түгел, субханаллахи күңел белән искә төшерәбез. Галимнар да әйтәләр, Аллаһ Тәгаләне искә төшерү буенча өч нәрсә бар дип инде. Э, оныттым өч нәрсә. То есть беренчесе әйттеләр, Аллаһ Тәгаләне тел белән искә төшерү. Икенчесе күңел белән Аллаһны искә төшерү. Өченчесе тел белән дә, күңел белән дә искә төшерү Аллаһны. Самый кечкенә дәрәҗә ул тел белән искә төшерү. Ну, без әйтәбез, субханаллаһ, субханаллаһ, үзебез уйлыйбыз дөнья турында инде. Намазга бастык, үзебез уйлыйбыз дөнья турында. Менә бу тел белән искә төшерү. Ягъни күңел белән без әллә кайларда йөрибез, ә тел белән Аллаһны искә төшерәбез. И моның өчен савабы була, но күңелгә тәэсир булмый. Тәэсир итмичә ул аңар. Күңел белән искә төшерү ул була, мәсәлән, ну, Аллаһны искә төшердең. Менә табигатькә чыктың, урманга чыктың, аптырыйсың, менә ничек матур монда, моны кем барлыкка китерде, Аллаһ Тәгалә барлыкка китерде дип, менә шулай итеп сокланасың. Менә картиналар саталар бит инде, әйме, теге миллион доллар тора картина. 2 миллион доллар тора картина. Кемдер аны теге ясаган инде. Кемдер аны сатып ала, 2 миллион доллар белән шушы картина өйгә куя, мактана, менә мин 2 миллион доллар белән сатып алдым дип. Ул картина матур шундый. Бу кеше ясаган. Урманга чыгыйк. Аллаһ Тәгалә ясаган урманны барка китергән, күлне барка китергән, елганы барка китергән. Ничек матур. Чагыштырып буламы моны кеше ясаган или Аллаһ Тәгалә ясаган чагыштырып булмый. Аннары өченчесе Аллаһ Тәгаләне искә төшерү тел белән дә, күңел белән дә. Бу син субханаллахи дип әйтәсең, ул вакытта Аллаһны искә төшерәсең. Әлхәмдүлилләһ дип әйтәсең, Аллаһ Тәгаләне искә төшерәсең. Әле намазда да безнең бит инде Аллаһ Тәгаләне искә төшерү әз килеп чыга. Шунча без намазны теге йөк кебек кабул итәбез. Тизрәк кенә намаз укып бетерергә, и тизрәк эшкә тотынырга инде. Теге Рамил Юнус вагазда сөйли бит, теге мин яратмыйм ди, шундый сүз әйтүен ди, теге. Әйдә тиз генә намаз укып бетерик әле, укый әле дим инде. Как будто монда бишенче тәгәрмәч кебек, ни туда, ни сюда, монда эш бар. Эшне эшләргә кирәк. Хәер монда намаз килеп кысылды. Намаз укымыйча булмый. Аның өчен җавап бирәсе бар. Тиз генә намаз укыдык та, сәлам бирдек тә чыгып киттек инде. Менә рәхәт хәзер, әлхәмдүлилләһ. Эшне эшләргә дә була, базарга да чыгара була. Шуның өчен безнең өчен намаз ул йөк. Ә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху нәрсә дип әйткән Биләлгә? Биләл азан әйт әле, әйдә намазда ял итик әле дип әйткән. Дөнья мәшәкатеннән Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху э, намазда ял иткән. Ә моның өчен тырышлык кирәк. Аллаһ Тәгалә специально куйды намазга баскач шайтанны. Аны исеме Хинзаб. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, ул шайтан килә дә ди, төрле уйлар китерә ди безгә ди. Ә сорау нишләп Аллаһ Тәгалә куйды микән ул шайтанны? Куймаса була бит инде. Ә куйды специально куйды. Безне белер өчен күпме без көрәш алабыз шушы шайтан белән инде. Ә шайтан белән ничек көрәш алабыз? Даже шундый мисал китергәннәре, мәсәлән, пастух бара икән име? Монда стадо барана, пастух бара, и анда эт бара. Ит сезгә ташлана икән. Э, бер галим шулай дип әйткән булсын бер шәкерткә, әгәр дә сиңа шушы эт ташланса, ди, син нишлисең, ди, ул әйтә, эт белән көрәшәм, ди. Ә галим әйткән, не проще ди, будет, э, теге шушы этнең хуҗасына әйтергә генә, ди. Ул аны ала да, э, все, сиңа ул тимәячәк, ди. То есть шайтан белән көрәшү без көрәшә алмыйбыз, лучше аның хуҗасына әйтергә, Аллаһка. Әгуду билләһи минәш шайтанир раҗим дип намазда сул якка әйтәбез дә и дәвам итәбез намазны инде. Чит уйлар керсә инде. И тырышабыз намаз эчендә. Шайтан шушы уйны гына тәкъдим гына итә. Ә без шушы уйны дальше дәвам итәбез, этот, развивать итәбез инде. Шайтан уй кертә икән, без раз Юк, юк, кертмибез шушы уйны, кертми. Аллаһ турында уйларга тырышабыз. Тагын бу яктан, те яктан, те яктан керә, ул туктамый ул. Сәлам биргәч кенә туктый ул. Уйлыйсың, бөтен уйлар намазга килә дип. То есть намаздан чыккач уй бетә. Ә намазга баскач уйлар, уйлар керә. Менә шайтан тырыша намаздан савапны урларга, намаздан ләззәтне урларга. Шайтан тырыша беренче намазга бастырмаска. Намазга баскач намазда да әле матый. И без намазда тырышабыз. Әгәр дә безнең намазда хушуклыгыбыз, Аллаһтан бирелеп укуыбыз 50%-ка хәтта бы җитсә, без намазны ләззәт итеп, рәхәт итеп кабул итәчәкбез. Безгә намаз ләззәт булачак. И без намаздан чыгасы килмәячәк, иншаллаһ. Безнең инде вакыт бугаймы? Хәзер. Ничә хәтле? Безнең илә укыйбыз инде, әйме? Аннары укыйбыз, аннан соң чәй. Аннары чәй, иншалла. А то без яратабыз теге хәзрәтләр ашарга, эчәргә. Ә мин туктатырмын сезне. Ярар, иншалла. Сөйләргә дә яратабыз инде, только тыңлаучы гына армасын инде монда. Армадыгызмы әле? Язып торалар. Теге безгә вагазчы килде бит инде тоже Яңа Иреккә. Э, ул анда бер хәзрәт булды инде, Ильяс хәзрәт Сулейманов сөйләде вагаз. Теге элекке заманда яшәгән кешеләр ди, ну, сахабалар була монда һәм башка теркәп барганнар икән, язып барганнар. Анда апалар әйтте, без дә язабыз ди бит. Әнә камера язып бара бит дип әйтә инде. Но камераны чагыштырып булмый менә бу каләм белән язуны. Каләм белән язуны э, э, теге безнең зиһендә яхшырак кала. Намного күбрәк кала шушы. Моны без, әлбәттә, бу зур нимәт. Бу зур нимәт, әлбәттә. Без аны теге өйгә кайткач тагын можем аны тыңлап, тагын можем тыңлап берничә мәртәбә. Машинада барганда да рульне тотканда без шушы вагызны тыңлый алабыз. Әлхәмдүлилләһ, тоже зур нимәт. Но ул каләмне алыштырмый. Каләм белән язып барганы ул истә күбрәк кала. Ә безнең гыйлемебез бит кайда ул монда? Ә бүгенге көндә гыйлем кайда ул? Менә монда. Теге монда күпме гигабайтлар бар бит инде. Ә безнең башта күпме гигабайтлар микән? И шушы баштагы гигабайтларны без э, теге күбәйтә алабыз ничек? Памятьне тренировать итеп күбрәк ятлау буенча инде. Коръәнне ятлап, менә гарәп телен ятлап, Коръәнне ятлап ул зиһенне ача. Күбрәк Коръән ятларга кирәк. Менә гарәп телендә белү ул бик зур нимәт тоже. Ни өчен гарәп телен бик зур нимәт? Потому что син менә Коръән укыганда напрямую Аллаһ белән сөйләшәсең бит инде. И напрямую син шушы Коръәнне аңлый, аңлыйсың. Напрямую. Менә карасак, мәсәлән, монда телефонда, ютубта э, гарәп илләрендә таравих намазларын укыйлар. Карыйсың, анда җылыйлар алар. Син аптырыйсың, ничәп җылыйлар микән алар? Ә потому что аңлыйлар. Иманнары көчле. И менә бу Коръән укыганда или Аллаһ Тәгаләне искә төшергәндә җылау, ул күңелгә ләззәт китерә икән ул. Күңелгә ләззәт, рәхәтлек китерә. Әле без кайчан җылагабыз бар микән Аллаһ Тәгаләне искә төшереп? Обычно без җылыбыз бит инде дөнья буенча инде. Дөнья буенча берәнге бәла каза килсә җылыйбыз. Ә Аллаһ Тәгаләне искә төшереп, или Аллаһ Тәгаләнең барка китергән теге дөньяны, мәсәлән, кыямәт көне искә төшереп, Менә бу күңелне йомшарта. И Аллаһ Тәгалә әйтә, Вашкурули ва ла такфурун, миңа шөкер итегез, миңа көферлек кылмагыз, ди. Аль-Бакара сүрәсе 152 аят. Көферлекнең мәгънәсе галимнәр анаталар. Ул э, покрыв, покрывать, каплау дип әйтелә инде. Ягъни э, земледелецларны Араб телендә даже әйтәләр, как э, кәфер дип әйтәләр, ничектер шундый килә инде ул. Истә түгел, миңа ничек килә. Ни өчен? Чөнки земледелец ул утырта да җир белән каплап бара. Ә кәфер ничек дип, ни өчен дип атала? Чөнки син э, иманны көферлек белән каплыйсың. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтә, һәр бала ди иман белән туа ди. Дөньяга бөтенесе Аллаһка ышанган килеш. Андары гына аны әти-әнисе үзгәртә ди. Яисә ягут ясый ди, яисә христиан ясый ди, яисә утка табынучы ясый ди. Ягъни әти-әни баланы үзгәртә. Шуның өчен тырышырга кирәк балаларны кечкенәдән үк дини тәрбия бирергә. Менә хәзер теге мәчеткә йөрүчеләр бун килде теге бабайларның. Самый совет заманда яшәгән. Менә э, буын булганы э, сугышка хәтле, который тудылар. Индеме? Сугышка хәтле. Ул буынның әле дин тотуы көчлерәк булган. Ул мин аны сиздем менә үзебезнең авылда. Мин үзебезнең авылда примерно 14 э, ел ярым эшлим. Элек бабайлар йөриләр, менә 2-3 намазга мәчеткә киләләр. Элекке бабайлар инде хәзер алар үлеп беттеләр. Хәзер икенче буын килде, который совет заманында тәрбияләнгән. Алар уже дин авырак керә. Алар только җомгага йөриләр. Ә ни өчен элекке бабайлар дингә көчлерәк булган? Чөнки аларның әти-әниләре булган. Ул вакытта диндә э, дин көчлерәк булган. Революция вакытында, революция хәтле ул вакытта дин көчле булган. Көчлерәк, хәзергә караганда инде. И алар үзенең балаларына күпмедер булса да дини тәрбия биреп калдырганнар. Безгә хәтле менә шушы килеп җитте дин. Безнең дә кулыбы, э, безнең дә теге бурычыбыз шушы динне э, киләчәк буынга тапшырырга. Үзебезнең балаларыбызга буламы, или внукларыбызга буламы, күпмедер булса да динне өйрәтү, дингә өндәү, мәҗбүрләү түгел, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, мәҗбүрләү дин юк ди, ә өндәү кирәк. Без намазда без уйлыйбыз, иншалла, җомака керәбез дип. Иншалла, өметләнәбез. Ә синең бала намаздамы соң? Или синең внукларың намаздамы соң? Без балалар өчен кайгырабыз, дөнья өчен. Аларга квартира алып бирәбез, машина алып бирәбез. Ул бик күркәм, бик яхшы әйбер, аның өчен савабы да күп. Но ни өчендер без кайгырмыйбыз ахират өчен. Ахиратта бит без балаларыбызны югалтабыз. Кыямәт көнендә килгәч, кыямәт көндә синең балаңнымы, или внукнымы тамакка алып китсәләр, син аны мәңгегә югалтасың бит. Дөнья өчен тырышасың, ахират өчен тырышмыйсың. Давай үзебезнең балаларыбызга да әзрәк булса да динне өндик. Түгел мәҗбүри түгел, теге мәҗбүрләү инде. Просто дин турында сөйлик әзрәк булса да. Вагазчыны чакырыйк, мәҗлисләр үткәрик монда. Балаларың килде икән, оныклар килде икән сезгә, мәсәлән, каникулга. Мәчеткә җибәрегез. Мәчеткә җибәрмәсәгез, хотя бы бисмилләне әйтергә өйрәтегез. Или хотя бы бер сүрәне өйрәтегез. Менә кайбер Әти-әниләр мусульманнар үзенең балаларын акча белән кызыктырып ятлаттыралар теге сүрәләрне инде. Берсе әйткән инде, Аль-Фатиханы ятласаң 5000 акча бирәм дип. Ул инде теге, видимо, состоятельный инде. Ятлаган 5000 акча биргән. Аннары аның тагын внуклары бар. Бабай, миңа да, мин дә якласам, миңа бирәсеңме соң дип әйткәннәр инде. Бирәм дип әйткән инде. Теге тоже яклаганнар инде. И теге зур гыйлемле хәзрәтләр әйтәләр, берничә вакытта ди, акча белән кызыктырырга була ди балаларны инде. Кызыктырыгыз. Бүләкләр бирегез аларга инде шушы хотя бы бер дога ятлаган өчен инде, бер сүрә ятлаган өчен. И монда кирәк өндәргә аларны матур сүз белән. Йомшак белән. Улым, кызым, давай бер сүрә өйрәник әле, давай бер аятны өйрәник әле, или давай бер доганы өйрәник әле. Өйрәнсәм, мин сиңа шу хәтле теге күчтәнәч бирәм дип әйтәсезме анда, или акча бирәсезме? Шулай итеп итәсез. Иншалла. Яннары үскәч, ул барыбер аның тәэсире калачак. Хотя ул может әле намаз укымаска, но аннары э, үскәч, анда өйләнгәч, анда үзенең балалары булгач, авырлыклар, бәла-казалар килгәч, ул барыбер эчтән ул шушы теге орлык чыгачак иншалла. Күпме булдыра аласыз, кертегез шушы орлыкны үзегезнең балаларыгызга инде. Сөйләгез анда, китаплар бирегез. Но тагын бер әйтәм, мәҗбүрләү түгел инде. Теге э, кайберләре теге дингә баскач, теге кыз э, сразу резко мәҗбүрли башлыйлар. Мәҗбүри башлагач кешенең отрицательный э, теге эффект возникать итә инде, русча әйтмешли. Шуның өчен теге йомшак белән, матур сүз белән аларны дингә өндәргә кирәк инде. Ул безнең өстебездә, иншаллаһ. Әле вакыт җитмәдеме? Бармы әле? Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ва из тәәззәнә раббукум ла ин шакартум ла азиданнакум, ва ла ин кафартум инна азаби лашадид." Сезнең Раббыгыз хәбәр итте, Әгәр дә сез аңар шөкер итсәгез, ди, нимәтләрне өстим, ди. Менә искә төшерик әле. Мин сезгә әйттем бит. Шөкер буенча кеше бүленә 5 төркемгә. Индеме? Кайсысы шөкер иткән була төркем? Кайсысы Аллаһка буйсынган була? Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә сез миңа шөкер итсәгез, ди, нимәтне өстим, ди, буйсынган, ягъни намазга басса кеше, ураза тота башласа кеше, хаҗга барса кеше, зәкәтен түләсә, Әти-әнигә изгелек кылса, Аллаһ ризалыгы өчен или башка кешеләргә дә, ул шөкер иткән була. Аллаһка рәхмәт әйткән була. Аллаһ Тәгалә нимәтләрне өсти. И Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Әгәр дә сезгә һидәят, тәүфик ирешсә ди, дин ирешсә ди, менә хәзер сезгә дин иреште. Сез һәр дин турында белдегез күпмедер. И кем динне кабул итсә ди, ул бәхетсез булмас ди Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә. Ул адашмас ди һәм ул бәхетсез булмас ди. Коръәндә аят Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни нинди нимәтләр баракка килә? Ул бәхетсез булмый. Бәхетсез булмый иншаллаһ Тәгалә шулай дип әйтә Коръәни Кәримдә. Һәм ул адашмас ди. Ягъни рухи яктан адашмас. Бар матди яктан юллар, ә бар рухи яктан юллар. Мәсәлән, христиан юлы бар, ягуд юлы бар, путка табынучы юлы бар, философиялар юллары бар, ә бу Аллаһның юлы. И кем динне кабул итә икән, ул адашмас ди. Һәм ул бәхетсез булмас ди. Ә кемгә тоже шым дин ирешә, ул аны кабул итсә, Аллаһ Тәгалә әйтә, без аны хуш тереклек белән яшәтербез ди. И монда галимнәр әйтә, хуш тереклек белән яшәтербез, Аллаһ Тәгалә вәгъдә итә, шушы кеше бәхетле булачак. Аллаһ Тәгалә моңар күңел тынычлыгы бирәчәк. Кем намазга баса икән, кем Аллаһка шөкер әйтә икән. Аллаһ та моңар бәрәкәтен бирәчәк. Бәла каза килгәч, сабыр итәргә ярдәм итәчәк. И андары гөнаһ кылса, тәүбә итәчәк. Сразу же. Аллаһ та шушы эшләрдә ярдәм итәчәк, иншаллаһ. Но Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, кемгә кем дин ирешә ди, ул аннан баш тарта ди. Аның тормышы э, теге Э, авыр булачак ди. Тормышы авыр булачак ди дөньяда. Кыямәт көндә Аллаһ Тәгалә аңар тамук бирәчәк, җәһәннәм булачак. Кыямәт көндә без аны ди сукыр килеш бастырырбыз ди. Аллаһ Тәгалә әйтер ул нишләп сукыр, мин, мин бит дөньяда күрдем ди. Чөнки син минем могҗизаларымны күрмәдең дип җавап бирер кыямәт көнендә. Аллаһ та безгә күзләр бирде, маңгай күзе, күңел күзе дә бар. Аллаһ Тәгалә биргән нимәтләрне дә белергә кирәк, танырга да кирәк. Аллаһ Тәгалә шөкер итәргә дә кирәк. Аллаһ Тәгалә шөкер иткәне өчен дөньяда да безгә менә вәгъдә итә. Нәрсә ди? Нимәтләрне өстим ди. Ахиратта да вәгъдә итә безгә тамак газабыннан саклый иншалла, җәннәткә кертә. Инде шуның белән вәгазны тәмамлыйм иншалла. Субханакалла бихамдик, әшһәдү ә ла илаһа илля әнт, әстәгъфирука ва атубу иләйк. Фәрит хәзрәткә.